Яңалыклар чыгарылыш үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Кама балалар медицина үзәге ишек алдында бер айлык баланы ташлап калдырганнар. Бу хакта тулы мәгълүмат белән Римма Әхмәтова. 1 майга кадәр шәһәрдә чиста булырга тиеш. Әлеге бурычны чаллылар ничек үтә Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Халык музыка коралларының кабатланмас моңнары. Чаллыда музыкантлар арасында республика күләм бәйге узды. Кама балалар медицина үзәге ишек алдында ташландык бала табылды. 1 айлык кызны шүп җыю урынында калдырып киткәннәр. Аны үзе баручылар күреп алган, сабый исән сау, хәзер ул табиблар күзәтүендә. Тулырак хәбәрчебездән. Бу хәл 25 апрель көнне кичке сәгать 7 тирәсендә була. Баланы медицина үзәге территориясендәге менә шушы шүп мәйданчыгында табып алалар. Новорожденный ребенок был обнаружен в данном месте на парапете стены. Это кислородная стена, раньше здесь хранился кислород. Обнаружен он был молодой пары, которая шла из магазина, услышала крик, подошла, увидела ребенка. Ребенок был в конверте для новорожденного. Сабыйны тапкан кешеләр тиз генә бала тудыру бүлегенә хәбәр итәләр, урынга акушерка йөгереп килеп җитә һәм баланы үзәккә алып керә. На момент обнаружения состояния ребенка было удовлетворительно, без внешних признаков телесных повреждений. Ребенок был одет в чистую, опрятную одежду. Примерный возраст ребенка 1 месяц. На сегодня состояние ребенка также остается удовлетворительным. Он находится под наблюдением медицинского персонала. Ташландык бала буенча барлык мәгълүмат опека һәм попечительлек бүлегенә тапшырылган. Әлегә башка хәбәр бирелми. Шулай да видеоязмалардан баланы ташлап калдыручының хатын-кыз икәнлеге мәгълүм. Шунысы аңлашылмый, ни өчен ул баланы бэби-бокска куймаган икән. Югыйсә ул бу урыннан 200 генә метрда. Римма Әхмәтова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 9 майга кадәр бер атнадан артык вакыт калып бара. Ватан ана мемориал комплексында хәрби техниканы төзекләндерү өчен детальләр җитми. Бандалар бронетранспортер һәм пехота машинасының кайбер өлешен ваткан. Мемориалны 2 ел элек кенә капиталь рәвештә төзекләндерделәр. Бүген җиңелчә ремонт уздыралар. Шәһәрдә 3000-гә якын Бөек Ватан сугышы ветераны яши, аларның күбесе җиңү парадын карарга бирегә киләчәк. Бүгін мемориал янында штукатур малярлар эшли, алар һәйкәлне буйлар. Сначала делаем расчистку, потом грунтуем, бетоконтактом проходим, штукатурим, потом проходим грунтовкой опять, потом проходим декоративкой и потом уже опять красим. Геройлар исеме язылган тактаны да юачаклар, әмма хәрби техниканы төзекләндерү белән генә проблемалар килеп чыгарга мөмкин. То, что стеклянные, вот видите, фонари заднего вида, тримплексы, которые для наблюдения, там механика, водителей, все это стеклянное, очень хрупкое. Значит, мы предполагаем, что дети, наверное, молодые люди по вечерам здесь, которые находятся, вот делают так, что вся эта техника, вся эта фурнитура, она приходит в непотребный вид. Техника иске, аны хәзер җитештермиләр, шуңа күрә детальләрне охшатып ясарга туры киләчәк. Әмма җиңүнең 72 еллыгына ремонт эшләрен төгәлләргә вәгъдә итәләр. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Республика буенча санитар экологик 2 айлык уза. Ул 1 апрельдә старт алды. Әмма һава торышы аркасында Чаллыда җыештыру эшләренә күптән түгел генә керештеләр. Наил Махдиев шәһәрнең май бәйрәмнәренә кадәр тәртипкә китерү бурычын куйды. Өмәләр ничек уза, аларның нәтиҗәсен Наил Махдиев безнең иҗат төркеме белән берлектә тикшереп кайтты. Лидия Петрухина 44 ел ГЭС бистәсендә яши. Узган елда әдәби ишек алды ачылган. Бирдә һәр чакта чиста дип сөенә шәһәрдәшебез. Постоянно убирают, понимаете? Вот сколько смотрю, все время кто-то здесь убирается. Выходим сюда, вот посидеть просто, книги посмотреть. Свои приношу иногда, тоже библиотека большая. ГЭС бистәсендә пычрак-почмаклар саны кими бара, җыештыру эшләрендә идарә итүче оешмалар, предприятиелар, белем бирү учреждениеләре катнаша. Юлларны да җыештыралар, бордюрларны буйлар, асфальтны пычрактан чистарталар. Бу эш төп проспектларда гына түгел, җирле юлларда да башкарылырга тиеш дип белдерде мэр. Буларны калдырып булмый. Отмывать надо все. Тикшерү барышында Наил Мәхдиев чүп савытларның һәм эскәмәләрнең аз булуына игътибар итте. Бу хатаны һичшиксез төзәтергә кирәк дип белдерде ул. Определитесь, давайте, какая сумма нужна. Покажите, какие современные урны есть. Надо дозакупить урны. Плюс нам надо посмотреть, какое количество скамеек нужно дополнительно в городе. Һәр оешмага айрым территория билгеләнгән 2 айлык тәмамлангач, иң уңган һәм иң ялкау оешмаларны атаячаклар. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, Яңалыклар.
Башкарма комитет җитәкчесе Ринат Абдуллин әйтүенчә, 1 июньгә кадәр шәһәрдә 19 законсыз шүплекне бетерү планлаштырыла. Алар сәнәгать зонасын һәм БСИдагы мәйданнарны очкычлар белән карау нәтиҗәсендә ачыкланган. Мондый очышлар аена 2-3 тапкыр үткәрелә. Моннан тыш, халык контроле системасына шүплекләрне һәм аларның урыннарын күрсәтеп, фотога төшереп җибәргән гражданнарга 1000 сум акча түләнә. Татарстан Республикасының экология һәм табигать ресурслары министры Фәрит Әбделганиев шүплекләр булган урыннарга автомобильләрнең номерын теркәп бару өчен видеокамералар куелачагын хәбәр итте. Аннары табигатьне пычратучыларга штраф салыначак. Бүген Чаллыга республиканың иң оста курайчылары җыелды. Шәһәрдә 6-нчы республика күләм моңлы курай бәйгесе узды. Ул елдагыча Инбир Шәфыйков истәлегенә багышланды. Бәйгедә курайда гына уйнарга тиеш булсалар да, катнашучылар башка уен коралларын да алып килгән. Тулырак Гүзәл Шихапова дәвам итә. Инде 6-нчы ел бәйге Инбир Шәфыйков истәлегенә багышлана. Елдагыча чара Чаллыда үтә, юкка гына түгел. Инбир Шәфыйков Чаллыда хезмәтен куйган, 30 елдан артык эшләгән. Шул курай тальяннарны халыкка өйрәткән, курайлар ясаган. Без аларны укучылары буларак шул истәлегенә багышлап конкурсны уздырырга уйладык һәм уздырабыз 6-нчы тапкыр. Быел катнашучылар тәҗрибә уздырып карарга булган, алар курай моңын башка кораллар белән яңгырашта тикшерә. Мисал өчен Арчадан сирәк очрый торган гөсле алып килгәннәр. Ул гөсләчеләр инде шушы Балташ, Арча районында гына элекләрне булган заманында. Алар инде күбесе карт, һәр уйный алмыйлар. Но менә хәзер инде Балташта да, Арчада да без аны торгызып киләбез инде. Ел сайын катнашучылар саны арта бара. Быел Казан, Түбән Кама, Мамадыш һәм башка шәһәр һәм районнардан килгәннәр. Иң күп катнашучылар Чаллыдан. Без курайга йөрибез, чөнки безгә ул бик ошый. Без бик күп конкурсларга йөргәнбез бар. Күбрәк без гитсидәгә йөрибез анда. Күптән түгел 2нче урынны алган идек. Һәр вакыт инде яхшы урыннарны алабыз без. Оештыручылар бу чараны дәвам итәргә уйлый, катнашучыларның яшенә карата чикләүләр юк. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Киләсе атнага бакча сезоны башлана. Шәһәрдәшләр түтәлләрне ясарга, бакча мәйданын тәртипкә китерергә ашыга. Язын күбрәк көч куйсаң, уңыш тамулрак була. Бакча өчен сыйфатлы продукцияны каян алырга безнең сюжетта. Киров, Екатеринбург, Саратов, Ижау һәм башка шәһәрләрдән 30дан артык оешма. Бакча дип аталган 12нче Россия күләм махсус күргәзмәдә алар үз продукциясын тәкъдим итте. Кулланучылар бакча өчен кирәкле бар нәрсәне биредә сатып алырга мөмкин. Орлыклар, чәчәк суганчалары, җиләк-җимеш үсентеләре, аларны кортлардан саклау чаралары, бизәү элементлары, торф һәм башка күп кенә товарлар. Биредә бу өлкәдәге яңа продукция да тәкъдим ителә. Белгечләр барлык сорауларга да җавап бирергә әзер. Язгы ярминкә мәйданында товарны җитештерүчеләрдән арзан бәядән сатып алырга мөмкин. 27 апрельдән 7 майга кадәр узучы ярминкәдә Һиндстан товарларында алу мөмкинлеге бар. Барлык ярминкәләрдә Экспокама күргәзмәләр үзәгендә узачак. Ул 52нче комплекста Форд Диалог бинасы янында урнашкан. Сатучылар иртәнге 9дан кичке 7гә кадәр ялсыз эшли. Керү ирекле. Татарстанның Славедзе туңдырма фабрикасы ачылуга 2 ел тула. Кыска гына вакыт эчендә ул үзен сыйфатлы һәм тәмле ризык җитештерүче буларак күрсәтте. Безнең иҗат төркеме тәмле пломбирның ничек эшләнгәнен күреп кайтты. Сатып алучыны тагын нинди яңа төрле туңдырмалар көтә икән? Славица фабрикасы хезмәткәрләре 2 ел үткәнен сизми дә калдык диләр. Эш тыгыз һәм нәтиҗәле булган. Хәзер аларның туңдырмалары иң таләпчән сатып алучыны да канәгатьләндерә. Туңдырма җитештергәндә бар да мөһим рецептурның төгәл үтәлүе, технология, продуктка баручы чималның сыйфаты һәм әлбәттә инде хезмәткәрләрнең һөнәри осталыгы. Чималны күпчелек Татарстан предприятиеләреннән алалар. Мисалга, хәзер линияларның берсендә легендарный пломбир ясала. Китердәп торучы вафля стаканнарга алар шоколад белән капланган тәмле туңдырма салына. Телеңне йотарлык. Легендарный иң югары сыйфатлы чын классик пломбир 1936 елгы рецептура буенча ясала. Ул сөттән, акмайдан һәм шикәрдән генә тора. Гадәти вафля стаканнан тыш туңдырма яратучыларга зур күләмле легендарный пломбирда тәкъдим ителә. Ул Әстерхан чикләвеге Иран йөзме, шия һәм җиләк конфитюры белән булырга мөмкин. 500 граммлы. Гаилә белән җыелганда бәйрәмнәрдә ашарга бик уңайлы.
Кемнең чын туңдырма ашыйсы килә, Славица туңдырмасын ала. Ул безнең илдә иң яхшыларның берсе. Җәйгә Татарстан фабрикасы тәмле тамакларга яңа әйберләр дә әзерли. Бу җәй исемле туңдырма. Ул кавын тәме белән, ә тышчасы арбуз тәмендә. Шулай җиләкләремчек, манго туңдырмалары да булачак. Татып карагыз, сезгә ашарга тиеш. Бу сезгә ишеткәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.